Барыгызга да ассаламу алейкум. Бүген халык арасында бик нык таралган, ләкин ислам диненә кагылышы булмаган бер гадәт турында әйтеп китәсе килә. Адәм баласы бу дөньядан киткәннән соң аның якыннары, туганнары өйдә булган көзгеләрне каплап куялар. Бу гамәлне кылуга ислам дине ничек карый? Ислам дине күзлегеннән мондый гамәлне кылу тыелган. Чөнки бу ширк гөнаһы булып санала. Менә шулай ук бар бит инде гадәт, кашан адәм баласы тупса аша күрешергә курка. Яки карап си юлны үтсә, шушы юлдан барырга курка. Кашан адәм баласы ниндидер кайгыларны, хәсрәтләрне, сынауларны Аллаһтан килми, башка бер әйбердән килә дип күрә. Менә шушы куркыныч гөнаһ булып санала. Менә бу очракта да адәм баласы нигә ул көзгеләрне каплап куя? Чөнки уйлый, әгәр дә мин шушы көзгеләрне капламасам, нәрсәдер булыр дип. Шуңа күрә дә адәм баласы бу дөньядан киткәннән соң бу гамәлне кылырга кирәкми. Бу гамәлне кылудан кеше үзенә гөнаһтан башка бер нәрсә дә алмый. Шуны аңларга кирәк.